Мин бу эшкә урнаша аламмы инде? Дөресен әйткәндә, миңа бит эш тәҗрибәсе булган. Сатучы эшен белгән кеше кирәк. Мин сезгә электрон хат аша хәбәр итәрмен. Рәхмәт. Мин хатыгызны көтәм. Кибетегездәге әйберләр миңа бик ошый. Алар шундый матур, зәвыклы. Менә бу яулык әнә теге күлмәк белән бик килешер. Әйе, бик мөмкин. Ярый, сау булыгыз. Хатыгызны көтәм. Килүегез өчен рәхмәт, Кадрия. Сау булыгыз. Хәерле көн, достым. Хәлләрең ничек? Рәхмәт. Минем хәлләрем дә ярыйсы. Бүгенге очрашулар турында сөйләшергә телим. Беренче булып Фәридә килде. Мин аның язганнары белән кызыксынып, җитәкчесенә шалтыраттым. Җитәкчесе Фәридәнең ялкау булуын әйтте. Аннан соң Галия исемле ханым килде. Аның эш тәҗрибәсе бар, әлбәттә, ләкин аңа үзгәреп торучан эш тәртибе ошамый. Ул үзен бик дустайна тотмады. Кадрия өченче кеше булып килде. Бик сөйкемле кыз. Ул миңа бик ошады, ләкин аның эш тәҗрибәсе юк. Алган очракта аны эшкә өйрәтергә кирәк булачак. Син ничек уйлыйсың? Кемне эшкә алырга? Кадрияны? Кадрия моңа кадәр бер кайда да эшләмәгән. Әмма ул бик тырыш кызга охшаган. Моданы да аңлый. Беләсеңме, ул үзенең эшкә тиз өйрәнүен дә әйтте әле. Димәк, син миңа Кадрияны эшкә алырга тәкъдим итәсең. Мин хәзер үк бу турыда аңа хат язам. Рәхмәт, дустым. Һәр вакыттагыча киңәшләрең бик файдалы. Сау бул.